الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام. أشهد أن لا إله إلا الله شهادة موصلة إلى دار السلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام. صلى الله تعالى عليه وعلى أصحابه البرات الكرام، خصوصا على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد، يا أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العظيم. Мақтау, дан шүкір, ibadət зурлау Аллахқа тиешлі, ол маңа лайықлы, ол маңа хақлы, ол беруші, ол алушы, ол пейғамбарлар жіберуші, соңғы пейғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи уассаламға һәр дайым салаватларыбыз ерішіп тұрса еді. Муса алейхиссаламға бір вақыт Аллах тағала müracaat етіп айтты: сенің де шүкірің мені еске алуың. Шуңа күрә дигән Аллаһны искә алу, ул Аллаһны шөкер кылу була. Һәм дә инде хадистә килгәнчә, бу дөньяда өч әйбер генә ләгънәткә дучар түгел. Ләгънәт димәк, Аллаһ рәхмәтенә ирештерә торган әйбер өч. Чөнки ләгънәт ул Аллаһтан рәхмәте булмаган әйбергә барып ирешү. Ләгънәт димәк, кемдер икенче кешене ләгънәт кыла икән, син Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешмә дип теләк белдерә. Аллаһтан сорый: "Я Раббым, моңа рәхмәтеңне бирмә" дигән сыман. Шуңа күрә дигән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Ад-дөнья малгуна", дөнья ләгънәт кылынган. "Ма фиһа малгун", аның эчендә, анда булган бөтен әйбер ләгънәт кылынган. Димәк, Аллаһтан рәхмәтенә барып ирешми. Бу дөнья өчен генә бар ителгән. Фани дөнья вакытлыча, илля мәгәр өч әйбер. Һәм әйтә: зикруллаһ, Аллаһны искә алу, белем алу яки белем өйрәтү. Өйрәтү соңгы дәрәҗәдә килә, ләкин өйрәнү хәерлерәк дип күрелә. Һәм дә Аллаһны искә алу асылда шул өйрәнү яки өйрәтү, ул бит шул зикергә өйрәтә. Барыбер зикр итүгә барып ирештерә. Һәм дә инде әгәр дә без дөньяви эшләребезне Аллаһны зикр итәбез дип, Аллаһны искә алабыз дип эшлибез икән, biz әле ул эшләребезне кыямәт көненә җибәргән булабыз савабын. Шуңа күрә дигән малгун дигәндә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм теге әшәккә кирәк түгел дип әйтми, киресенчә дәвамсыз. Файдасы бик кыска вакытлы гына. Ахирәткә барып ирешми торган гамәл дип күрә. Шуңа күрә дигән без габгади дөньяви эшләребезне Аллаһны искә алабыз дип, Аллаһка шөкер кылабыз дип, зикр итеп үтәсәк, алар безнең ахыры чиктә кыямәт көне китә. Һәм дә аның файдасын, аның кайтавазын без ахирәттә дә күрәчәкбез. Шуңа күрә дигән күп тапкыр куатлаганны тагын әйтеп чыгабыз. Динебезнең өйрәтүе буенча безнең бөтен эшләребез ахыры чиктә ахирәткә китә. Үзенең дәвамы белән, үзенең нәтиҗәсе белән. Бу дөнья белән бер нәрсә безнең шикләнми, бер нәрсә безнең нәтиҗә чыгармый бу дөнья белән. Шуңа күрә дигән гамәлләребез һәм тормышыбызда ахыры белән бәяләнәчәк. Ахыры безнең булачак теге дөньяда безгә бәя куелачак. Шуңа күрә дигән бу дөньяда кеше үзен дәрәҗәле, белемле, яки нидер абруйлы, яки нидер урынлы дип саный икән, бу әле ахирәт мизанында, ахирәт күзеннән караганда бер нәрсәне аңлатмый. Аллаһ Тәгалә Кур'анда кыямәт көнен нәрсә дип атый? Ар-Рафия хафиза. Димәк, кыямәт көне кемнедер күтәрер. Димәк, ул бу дөньяда бик күтәрелмәгәндер, күтәрелдертмәгәндер, бии күтәрмәгәндер, ләкин кыямәт көне Аллаһ Тәгаләне күтәрәчәк биеккә. Ләкин кемнедер Аллаһ Тәгалә хафиза кыямәт көне белән ишәтәчәк, аска бәрәчәк, аска сөрәчәк. Бу дөньяда бәлки ул биек утыргандыр, биек булгандыр. Ләкин кыямәт көнне әллә кайларга тәгәрәчәк. Шуңа күрә дигән ахирәттә кыямәт көнендә котыла алган кеше, дәрәҗәгә ирешә алган кеше, менә ул җиңүгә иреште. Ләкин бу дөнья әле, бу дөньяда казанышлар, ниндидер исемнәр, ниндидер дәрәҗәләр әле бер нәрсәне аңлатмый.
Шуңа күрә дигән Каһф сүрәсендә килгән кыйса буенча теге кеше бай кеше әйтә бит инде. Бәлки кыямәт көне булмас, ләкин була калса, минем бу дөньяда сыман хәлем булыр дип уйлыймын, фаразлап карыймын дип әйтә. Ләкин бу бик дөрес булмас, чөнки Аллаһ Тәгаләнең монда үзенең үлчәүләре булыр. Аллаһ Тәгалә үзе хәл итәчәк бу мәсьәләне. Шуңа күрә дигән, кыямәт көнне җиңүгә ирешә алган, дәрәҗәгә менә алган кеше бу дөнья белән караганда әллә ни дәрәҗәле булмаса да ахиратта дәрәҗәгә иреште икән, альхамдулилlah. Алданмыйк, Аллаһ Тәгалә каршында үзебезнең басачагыбызны истә тотыйк. Бу безнең кыямәт көне ышану булачак. Һәм дә инде менә шул кыямәт көнне безнең ни исемебез, ни безнең нәселебез, ни безнең мал-туарларыбыз, ни якын дус балаларыбыз безгә бер нәрсә белән булыша алмас. Безгә менә шул Аллаһны искә алу гына безгә булыша алыр. Баракаллаху ли ва лакум фил Кур'анил Карим ва нафa'ани ва iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Innahu huwal ghafurur rahim al-jawadul karim. Sami'ud du'a. Başa dua qılасыз. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu nebine Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Татар халкында дигәндә инде әбиләр, бабайларда Коръанны яраталар укырга, ләкин айрым сүрә аятларны артыграк яратулары бар. Һәм шулай халык бик яратып, әби-бабайлар яттан белә торган сүрәләрнең берсе, сүрә түгел инде ул, сүрәнең бер кисәге, Бакараның бер кисәге, 152-нче аят, фазкуруни азкуркум. Аның бәлки манасында белмидер инде халык, ләкин фазкуруни дисәң, әби-бабайлар беләләр инде нәрсә турында сүз барганын. Ул Бакараның бер кисәге генә. Бакара ул безнең иң озын сүрә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фазкуруни азкуркум, фашкурули ва ла такфурун." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мине зикр итегез" ди. Үзе турында әйтә Аллаһ Тәгалә. Мине зикр итегез, мине истә тотыгыз. Мине шөкер кылып, минем ниъмәтләремне искә төшереп, мине зикр кылыгыз. Мин сезне истә тотырмын ди Аллаһ Тәгалә. Мин сезне зикр итәрмен, мин сезне онытмамын. Фашкурули, миңа шөкерле булыгыз. Ва ла такфурун. Именно монда Аллаһ Тәгалә опять-таки капма-каршы куя. Фашкурули, шөкер, ва ла такфурун. Күфр кылмагыз. Димәк, шөкер кылу һәм күфрана ул менә капма-каршылык. Шуңа күрә дигән, белә торып, Аллаһ Тәгаләдән ниъмәт килгәнне танып, әле минем вакытым юк Аллаһны шөкер итәргә. Шуңа күрә мин аңа шөкер кылмыйм. Бәлки минем бүләкләрем әз дип, әгәр дә кеше үзен зурдан куя икән менә бу шөкер кылуга, бу күфрлек дип санала. Һәм кабатлап әйтәбез, Аллаһка ышана кеше. Аллаһ Тәгаләне таный, Мухаммадны пәйгамбер дип күрә, ләкин менә шул ниъмәтләргә шөкер кылырга теләмәсә, бу күфрлек була. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мине истә тотыгыз, мине искә алыгыз, мин сезне искә алырмын, онытмамын." Монда Аллаһ Тәгалә кешене беренче урынга куя. Димәк, кеше утырып торырга тиеш түгел, Аллаһ Тәгалә миңа зур ниъмәтләр бирер дә, мин шунда гына аңа шөкер булырмын дип. Юк, без башларга тиешбез, шунда Аллаһ Тәгалә безне искә төшерер. Монда инде аңара кирәк түгел, теге шөкерсез кешене Аллаһ Тәгалә онытыр дип. Юк, Аллаһ Тәгалә беркемне онытмый, Аллаһ Тәгалә бу дөньяда бөтен кешегә мәрхәмәтлеген бирә. Ләкин без бит опять-таки әйтәбез, безнең кыямәт көне бар. Кыямәт көне Аллаһ Тәгалә безне онытмасын, безне искә төшерсен өчен без аны истә торырга тиешбез. Башта без, аннан соң ул. Һәм дә инде шөкернең нәкъ бу капма-каршылыгы опять-таки безнең килеп чыган шул күфрана, күфрлек. Аллаһ Тәгалә безне күфрлектән, күфранадан саклый күрсен үзе. Алхамдулилlah ва салату ва саламу набийина Мухаммад ва алихи ва сахбихи аджмаин. Аллаһумма салли ва саллим ва барик аля Мухаммад ва али Мухаммад би'адadi man qa'ada wa qam. Аллаһумма салли ва саллим ва барик аля Мухаммад ва али Мухаммад би'адadi man صلى وصام. اللهم صل وسلم وبارك على أنبيائك والمرسلين وأهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين واحشرنا معهم وارحمنا معهم وأقم الصلاة.